Миңа срочно күзлек кирәк булып чыкты. Берәү генә дә түгел, икәү. Берсе күз күреме өчен, икенчесе кояштан саклый торганы. Срочно киләсе атнада плюс 21 градус вәгъдә итәләр. Күзне кояштан сакларга кирәк бит дим. Күз табибы Алина ашыкмагыз ди. Башта күз күремен тикшерик ди. Иң элек кулга татарча текст тоттырдылар. Бәттәш. Әйтелмәгән васыят әсәреннән дә үзүкләр бар ич монда. Кайсы юлдагы текстны яхшырак күрәсез дип сорый Алина. Барысында дим. Яхшы, күз күремен тикшертүнең икенче этабына күчтек. Хикмәтле күзлек кидереп төрледән төрле линзаларны алыштырып куя башлады табиб. 15 минуттан соң диагноз билгеле. Миндә астигматизм. Яшәп була, әмма күзне барыбер сакларга кирәк. Алга таба булачак күзлекнең кысасын, ягъни оправасын сайлыйбыз. Иң модныйын күрсәтегез дим. Төркия, Һиндстан, Япония, Кытай география шактый зур. Барысын да киеп карадым. Күңелгә хуш килгәне дә табылды менә. Алга таба күзлек кысасына кертеләсе линзаларны сайлыйбыз. Аның да әллә нинди төрләре бар. Ярты сәгать дигәндә йөреп чыктык. 3-4 көндә күзлек әзер дә була дип шак катырдылар. Шулай тиз. Хәзер инде кояштан саклый торганын карыйк инде. Сезнең баш һәм бит формагызга авиатор дигән модель туры киләчәк ди табиб Алина. Кидем, ошады. Күзлекнең нинди генә юк монда. Компьютер каршында утырып эшләгәндә ультрафиолет нурларыннан саклый торганына кадәр бар. Балалар өчен дә сайлап бирәләр. Монда хәтта яраткан артистыгыз, кумирыгызның күзлегенә охшатып ясап бирәләр. Мондыйны кайсы Голливуд актерына күргәнегез бар? Дөрес. Кайда каян билдегез? Әлбәттә, Джонни Депп. Мондай күзлекне киеп куйгач, 2 тамчы су кебек без иман. Буяла Мәскәүдә татар телле бердәнбер оптика, ягъни күзлек кибете. Карагыз әле, дивардагы милли бизәкләр ничек итеп күзне иркәли. Ханымнар бизәнү әйберләре искиткеч сыйфатлы декоратив яулык алып та үзләрен иркәли ала. Буяланы башка оптика кибетләреннән нәрсә аерып тора? Беренчедән, әлбәттә һәркемгә үзебезнеңчә җылы милли караш. Икенчедән, күз күремен тикшертү бушлай. Күзлекне сатып алмаган очракта да күз күремен тикшерткән өчен беркем акча алмый сездән. Өченчедән, 7 кат тикшерелгән сыйфат. Күзлекләр пыялага турыдан-туры Төркия, Һиндстан, Кытай заводларыннан кайта. Нәрсә генә дисәм дә, татар тотып карамый, ышанмый. Килегез, күрегез, тотып карагыз. Игътибар, әйтче промокодын әйтсәгез, сезгә бөтен нәрсәгә 10% ташлама биреләчәк. Мөмкинлекне кулдан ычкындырмагыз.